Алтын Урда татарлары дип әйткәч, без кемне күз алдыбызга китерәбез? Беренчедән, менә тарихта булган терминнардан этноним, политоним, экзоним терминнары тирәсендә бу фикерне ачыкларга кирәк. Экзоним ул читтән кушылган исем, политоним бер дәүләт исеме, дәүләттәге гомуми буларак халыкны кушкан һәм этноним үз атамасы. Менә Алтын Урда татарларына килгәндә, формалашуына килгәндә, шуны әйтә алабыз. Бүгенге көндәге татарларның этник яктан менә төрле компонентлар кергән вакыт ул Алтын Урда вакыты. Алтын Урдада кемнәр яшәгән соң? Татарлар яшәгәнме, юкса ул политоним гына булганмы? Менә моны тикшергәндә шуны әйтә алабыз. Татар исеме этник төркем буларак, алар инде 7-8 гасырдан билгеле тарих фәненә кирип калганнар. Ягъни кергәндә инде ниндидер бер көч булган, ниндидер бер көчле бер этник төркем булган аңлашыла. Һәм алар Төньяк Китай, Үзәк Азия территориясына күз алдына китергәндә, шунда яшәгән һәм менә руник язмаларда кирип калгана кадәрле, аңлаганыбыз кадәрле, күчмән дә булмаганнар, утырак тормышта игенчелек белән нигезеннән шөгыльләнгән, төрки телдә сөйләшкән татар кабиләләренең булганын аңлыйбыз. Соңыннан Рашид ад-Дин аларның 6 дәүләт корганнары турында сөйли һәм зур көчле, Үзәк Азиядә көчле дәүләтләр булганнары турында сөйли. Менә шул дәүләтләрнең берсе җимерелгәннән соң, аннан качкан татарлар яңадан бер дәүләт төзиләр. Менә анысы тарихка кирип калган, Кимәк калганлыгы. Кимәк калганлыгында ул көчсезләнә башлагач 11 гасырда алардан Кимәкләрнең бер өлеше Кыпчак булып дөньяга таныла һәм тарала. Кимәкләр үзләре шул вакытта калалар һәм Харизм шах дәүләт эчендә булалар. Иртыш янында, Иртыш тирәсендә яшиләр. Менә аларның билгеле булганы Кимаки, Имаки дигән шәһәрләре бар. Нәкъ Шыңгысхан вакытында да татарларны берләштереп, күчмә төрки, монгол, татар, төрки кабиләләрен берләштергәндә, без анда да күрәбез татар исеменең бик каты киң кулланылганы. Мәсәлән, Китай чыганакларында караганда ак татарлар, кара татарлар, кыргый татарлар дип әйтелә. Ягъни бу әлбәттә политонимны да күрсәтә, әмма шул ук вакытта ниндидер этник төркемнәр дә булганы аңлашыла. Менә Шыңгысхан берләштергәннән соң Жучи зур улы Жучи Иртыш янында җирдә беренче үзенең улысын корып җибәрә. Һәм менә нәкъ Кимак калганлыгының элекке шәһәрләре булган җирдә аның беренче баш каласы да була. Әлбәттә күчмә шикелләндә. Соңыннан баш каланы Үргәнч шәһәрен алгач, Харизм шах дәүләтен җимергәч, анда күчерәләр, соңыннан безнең Булгарга, соңыннан Иделгә. Менә шушы татарлар. Аннан соң Шыңгысхан тарафыннан берләштерелгән. Тарихта Шыңгысханның күтәрелгән чагында 4 татар кабиләсе белән көрәшкәнне билгеле. Алшын татарлар, мәсәлән, Шаган татарлар. Менә татар этник төркеме ул вакытта инде бик көчле һәм танылган була. Аның аркасында хәтта үз исемен бирә политоним буларак. Мәсәлән, Шыңгысханның полководецлар әйтәләр, без татарлар дип горурланып сөйлиләр. Бу исем була, димәк ки, күрсәтә, бу этник төркемдә татар исем астында булган һәм ул политоним буларак та булган. Һәм менә әйтергә кирәк, татарны монгол итеп күрсәтү ул интерпретация, бүгенге тарихчылар күзлегеннән караганда. Юкса без карасак, Юань империясында да, Китайда булган монголлар корган, Шыңгысханның Хубилай корган дәүләтте дә татарлар дип атала. Шул ук вакытта Хулагу дәүләтендә Иран һәм Анатолия территориясында булган Хулагу кешеләре дә татар кабиләләре, кара татарлар, ак татарлар дип шулай ук билгеле. Һәм Европа чыганаклары, менә Алтын Урданың бөтен шиген карап чыксак, Европа, Анатолия, Иран, Китай, менә анда бөтен җирдә алар татар итеп танытылган. Моны тик механик рәвештә бер татар-монгол дип кенә күрсәтергә теләүчеләр бар. Әмма менә яхшылап анализлаганда әйтик, нинди телдә сөйләшкәннәр. Күп түгел чыганаклар, әмма булганы кадәрле аңлыйбыз, ул төрки телдә. Үзләрен шулай ук аларны да төрки дип атаган чыганаклар күп. Шуңа күрә без Алтын Урда татарларына кадәрле булган татарлыгын да зур өлеше этноним буларак төшенелгәндә, алар татар икәннән күрәбез, төрки татар икәннән күрәбез. Менә Алтын Урда вакытында инде татар исем астында чынлап та Кыпчаклар, Булгарлар, башка төрки һәм төрки булмаганнар да эреп бер халык формалаша. Халык дип әйтергә дөресме? Дөрес, Алтын Урда вакытында. Чөнки үзаң ул рәвештә булган. Һәм андагы милләт менә халык буларак формалашу җимерелгәннән соң да, Алтын Урда җимерелгәннән соң да үзаң
әйтик Крымда булсын, Сібірде булсын, Астраханьда булсын, кайда гына булсын, Буджакта булсын, Казанда булсын, үзаң татар буларак калган һәм ул безнең җир, бер халык икәнен ул вакытта ук аңлаганнар, алар күргәннәр. Демәк ки, бу үзаң, үз атама буларак та без моны әлбәттә күрәбез. Аннан соң әлбәттә теленә караганда, бүгенге көндә татар телен белгән кеше Алтын Урда ярлыкларын бернинди авырлыксыз укый ала. Ягъни тел үзгәрә, төрле кушылулар барлыкка килә, төрлечә. Әмма тел сакланган, нигезе сакланган һәм бүгенге көндә ул татар кешесе Алтын Урдадан калган ядкарларны бик проблемасыз укый ала, аңлап укый ала. Демәк ки, без күрәбез, Алтын Урда татарлары әлбәттә аны киңрәк төшенергә кирәк. Чөнки Алтын Урда җимерелгәннән соң төрле дәүләтләр барлыкка килә, төрле процесслар, этник процесслар барлыкка килә, башка халыклар формалаша. Әмма аның үзәге шул татар буларак формалаша һәм татар булып дәвам итә, бүгенге көнгә кадәр ул килеп тә җитә инде. Менә борынгы руник чыганаклардан ук караганда, Күлтәген язмаларында карасак, татар дип аталган ул. Аннан соң аның формасы, мәсәлән, революция кадәрле хәзерге хакаслар, шорслар, алтай халыклар үзләрен тадар кешесе дип дыга әйләнгән. Но барыбер алар үзләрен татар дигән төшенчәдә калган. Мәсәлән, якутларның бабалары шулай ук Шыңгыз хан белән сугышып җиңелеп киткән татар Таймадан дигән әйтәләр һәм татар дип сузып әйтәләр. Ә менә Европада һәм Европада беләс порталоннар, карталар бик каты, теге океанны ачып, Американы ачкач бик карталар бик күп кирәк. Җитмәсә, Венеция, Генуялар, алар диңгез аша теге алып сату эш иткәч, аларга карталар күп кирәккән. Ни өчен анда чынлап та Тартария дигән вариант күбрәк. 13-нче гасырга кадәрле аларның чыганакларда караганда татар кулланыла. Соңыннан менә ул вакытта крестоносский сугышлар, идеология, дин буларак караганда һәм грек телендәге булган Библиядан тартар, җәһәннәмдәге кешеләр дигән мәгънәдә алып идеологик яктан куеп та ул татар дигәнне аңлата, әмма алар менә ул формада аны язганнар. Шуңа күрә Европа карталарында күбрәк тартар дип әйтә, һәм чыганакларында да татарлар буенча язганда да, менә хәзер берничә том чыганаклардан латин чыганаклары әзерләнелә, беренче том эшләнелде инде. Менә анда да күрәбез, бөтен җирдә тартар дип бирәләр. Ну, әлбәттә тәрҗемә иткәндә аны татар дип һәркем аңлый, татар сүзеннән. Менә урта гасырлар дигәндә бүгенге көн төшенчәсе белән, бүгенге көн аңлаешыбыз белән, термин белән якын килеп булмый. Ул урта гасыр. Урта гасыр кешесе ничек әйтә? Ул бер дәүләт эчендә төрле милләт булырга мөмкин, әмма аның үзаңы дәүләтнеке булырга мөмкин. Гомумән алганда милләтләрнең формалашуында дәүләтләр иң беренче урында тора. Дәүләт булганда аның чигендә андагы төрле кабиләләр берләшә, кайнаша һәм бер милләт уртага барлыкка килә. Үзаңы белән, тел, ассимиляция белән барлыкка килә. Менә империя булганда, әлбәттә, мәсьәлә бераз катлаулырак. Әмма чыганаклардан мин менә алда әйтеп үткәнчә, этник төркем татарлар булган. Бу инде чыганаклар белән тулысынча безгә күрсәтелә, һәм ул төрки телле булганын күрәбез. Дәүләтләр корганы, аларның Гардизида, Рашидаддин күп кенә Китай чыганакларында күрсәтелә, дәүләтләре дә булган. Ә менә Монгол империясы корылганда, Шингиз хан корганда, алар үзләрендә татар ди, әмма кара татарлар дип әйтә. Тарихчылар инде ак татарларны төрки булган, кара татар инде политоним рәвешендә менә бу күчмән монголларга күбрәк караган дип әйтәләр. Булуы мөмкин, бәхәсле сораулар, әмма Китай тарафыннан бигрәк тә политоним буларак кулланган вакытта менә бөтен далада татарлар яши. Аларның бер өлеше төрки телле, ә бер өлеше әйтик төрки булмаса да бу конгломерат эчендә, бу дәүләт эчендә. Шуңа күрә алар ул вакыт төшенчәсе белән әлбәттә аерым да карамаганнар. Үзләрен без татар дип атаганнар. Менә төрле телдә булган халык булырга мөмкин. Һәм әлбәттә Шингиз хан монгол телендә сөйләшкән, бүгенге монгол белән генә әлбәттә бәйләп карау дөрес түгел, чөнки телдә башка, үзаң башка, ул башка дөнья, исем генә ул бер. Чөнки соңгы монголлар, алар халкы монголлар. Алар да катнашы бар әлбәттә. Менә империя эчендә менә шу этник төркем һәм политоним берләшәрәк формалаша Алтын Урда эчендә. Анда инде яңа милләт барлыкка килә, яңа халык ул үзаң белән. Аларда менә Алтын Урда шикләрендә без татарлар дигән бер
халык барлыкка килә, үз аңы белән. Элитасында ул үз аңы бар, халыкка демәк үтеп кергән ул үз аңы. Һәм әлбәттә тел ягыннан бер, мәсәлән, Алтын Урданы идара иткән жучылар, алар башта килгәндә үк ике телле булган, билингвист булган дип әйтәбез инде, монгол һәм төрки телендә сөйләшкәннәр дип. Ә соңыннан инде монгол телендә без бер нәрсә күрмибез, алар тулысынча татарлаша, төркиләшә.